Әни дуасының ышыгында. Лилия Фәттахова. Біз дә бүген әни янына дип ошыга кайткан булыр идек. Көтәр кешең әни булган чакта кайтуларның рәхәтлеген белдек. Көтәр кеше әни булган чакта без дә һаман бала идек әле. Әни дуасының ышыгында гомер буйлап бара идек әле. Әни дуасының ышыгында көннәре дә кояшлырак иде. Тарткан йөгең җиңелрәк иде. Кочар дөньяң кылачлырак иде. Әни янына дип, без дә бүген күчтәнечләр төяп кайтыр идек. Рәхмәт тулы бер сөенеш шунда, мең сөенеш булып артыр иде. Туган нигез һаман шулай көтә. Әни генә юк шул хәзер анда. Күчте әни. Яши әни хәзер безнең тугаларның ышыгында.